Театр дөньясына беренче адымнарыгыз белүем шәйендә легендар Зәңгәр шәл спектакленнән башланып киткән. Тагын күп рольләрдә уйнарга язсын. Безне сөендереп торсын. Тормышыгызда уен коралларына да урын зур дип беләм. Фестиваль. Шуны гына уйный белә идем инде. Бала чагыгыз хакында берни хәдәр сөйләштек. Инде Сөйләштек. бүгенге Әле көндезгә күп арада әйләнеп сөйләшәсе кайтты. белән Тарих бик озын. Шулай бара инде, замана белән бара, замана үзгәрә, нишлисең, технологиялар үзгәрә. Нинди генә пластик спектакльләр куйсаң, нинди генә пластик иттерсәң дә, ул менә халыктан 100 адым менә өскә күтәрелергә кирәкми. Исеменә килгәндә җырлап яшик дип атала. Җырлар булачакмы соң? Там, где клен шумит над речной волной. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры дигәч, беренчеләрдән булып күз алдына Татарстанның халык артисты Илфат Камалиев килеп баса. Аның таланты, елмайып торучы йөзе, искиткеч харизмасы бик күп тамашачыларны үзенә гашык итә. Бүген без Илфат абыйның иҗат юлы турында сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез Илфат абый? Хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле көн барчагызга да. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Илфат Камалиевны бүген тапшыруга чакыруыбыз юкка гына түгел. 2023 елның юбилярлар исемлегендә без яраткан артистыбыз Илфат абый Камалиевны да күрәбез. Без дә сезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Алга таба да иҗатыгызда зурдан-зур уңышлар телибез. Рәхмәт Гөлүсә, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Илфат абый, әңгәмәбезне сюжеттан башлап җибәрергә тәкъдим итәм. Яра. Татарстанның халык артисты Илфат Камалиев Биектау районы Дөбияс авылы егете. Иҗатка, сәнгатькә, сәхнәгә мәхәббәте кечкенәдән күңелендә бөреләнгән булса кирәк. 1996 елда Казанның театр көллиятен тәмамлый ул. Аннары белем алуын Мәскәүдә, Щукин исемендәге театр училищесында дәвам итә. Аны уңышлы тәмамлый да. 1994 елдан бирле актер Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрында хезмәт куя. Илфат Камалиев артист буларак кына түгел, сценарист, режиссер сыйфатында да билгеле. Тамашачы мәхәббәтен ул театр сәхнәсендә генә түгел, зәңгәр экраннар һәм нәфис фильмнар аша да юлады. Без исә аңа тагын озак еллар дәвамында сөекле халкын, театр һәм сәнгать сөючеләрне шатландырып, илһамланып иҗат итүен теләп калабыз. Театр дөньясына беренче адымнарыгыз белүем шәйендә легендар Зәңгәр шәл спектакленнән башланып киткән. 3нче сыйныфта укыганда мәктәп коллективы белән берлектә сез кайбер күренешләрдә уйнагансыз. Дөресрәге инде абыстайларны чакыручы малай ролендә. Менә актер һөнәренә мәхәббәт әлеге рольдән башланып киттеме? Хыял дип әйтим инде, ул стандарт нәрсә дип әйтим инде. Мәхәббәт минем ничектер менә шулай булырга тиешле булып чыкты инде. Ничә дип әйтим соң инде. Менә күп артистлар килә передачага менә сөйлиләр, инде үзләренең хыялларын сөйлиләр, шуларны тыңлагач, минекенә ошаган бит бу, минемчә стандарт рәвеш дип әйтәсем килә инде. Нәрсә дип әйтим, шуннан дип әйтәсем килә, минем әнием инде артист булырга хыялланган. Ул да сезне артист итеп күрәсе килгәндер. Күрәсе килгән, шуннан соң әти дә инде кайчандыр музыкаль училищега да кереп караган, тик аларның ниндидер сәбәпле килеп чыкмаган инде, һәм алар мине менә шул хыялларын миндә күрергә тырыштылар. Шулай дип әйтсәм була инде, Зәңгәр шәлне кайчандыр куйган идек.
Білуімше, мене оқытушыларығыз да Илфат өскеш артист болашақ деп әйткән. Менә бүгінгі күнде сіз шыннан да Кореев театрының отақлы артистларының бірсі деп әйтергә кирәк. Менә бүгінгі күнде сіз шыннан да бит инде оқытушыларығызның ышанычларын, өметләрен акладыгыз. Күңелегездә ниндидер горурлык хисләре тоясызмы? Әлбәттә, тоям инде, ышанычларын акладым дип тә уйлыйм. Чөнки әнә шул теге 3нче класста булганда шул үзегез әйтмәшле инде. Зәңгәр шәлдә катнашкач, укытучылар, бер төркем укытучылар менә шул спектакльне куярга булдылар инде һәм шунда шул рольне башкаргач алар барысы да миннән артист була инде, артист булыр дип әйттеләр инде һәм төрле мероприятиеларда катнашырга туры килде. Мине укытучылар менә шулай алып китәләр иде, шигырь сөйләтергә анда, тегесе монсы. Менде шуннан соң инде 4нче класста хәтерлим инде безнең Радалепа Кашаповна Закирова, Радалепа Кашапова татар теле укытучысы, әдәбият укытучысы, драм кружок алып барган хәтерлим. Ул анда шунда мине чакырган иде инде, синнән була, менә сиңа менә шундый роль, әйдәле, давай безгә ярдәм итәле дип, менә шул драм кружок түгәрәкләрдә катнашымны хәтерлим. Алар барысы да миңа менә шул үзләренең үзләренең теләкләрен белдерде инде. Теләкләрен үзләренең менә юлга, менә бу юлга үзләренең җылы хисләрен булай таратып җибәрделәр инде дип әйтәм. Аннан соң бит әле Шул юлга бастырдылар дип әйтәсем килә. Менә шул елларда сез бит әле гастрольләр белән дә йөри башлагансыз. Ие. Демәк, беренче гастрольләрегез сезнең башка артистларныкы белән чагыштырганда күпкә алданрак башланып киткән. Сез барысын да беләсез инде. Мен тапшыруга ныклап торып әзерләндем. Менә Илфат абый, гастрольләргә дә йөрергә туры кил. Чыгып киткән. Шул күрше авылларга чыгып киттек инде. Бит Аман, Сулаваш, Тырнаяз авылында да уйнадык. Һәм бик кызыклы спектакль булды инде ул. бу да инде тормышыгызны театр белән бәйләүгә зур өтәргеч булгандыр. Өтәргеч булды, менә шундый әйтәм. Илфат абый, менә тормышыгызда уен коралларына да урын зур дип беләм. Хәтта әле сез үзегез дә төркем оештыргансыз икән. Менә шул хакта да сөйләп үтсәгез иде, бу нинди төркем булды? Моны әйтәсем килә, Гөлүсә, нәрсә әйтим, бу минем 5 яшемдәме, 56 яшемдә менә шундый тарихи шуннан башланды дип әйтәсем килә инде. Үзем менә яшьләр бер заман клубта шундый музыка яңгырады, безнең өебез клубка якын иде. Ничектер мин менә шул 5-6 яшемдә инде ничектер менә шул өйдән чыгып китеп, стадион гына булып тора иде безнең арабызны, шул стадион аша үтеп, шул клубка барганымны хәтерлим. Һәм анда ишек алдында, клуб ишек алдында җәйге матур көн бит инде, яшьләр музыка коралларында уйнап, теге электрогитараларда улакны барабаннар белән там где клен шумит матричной волной и виләр инде бай яшьләр шуңа мәкибән киткән әлдә хәтерлим шуны. Әле миңа шуннан да 5-6 яшь идем. Шуңа менә хушым китеп карап торды инде менә. Шуннан соң ничектер мине килеп алдылар инде кемдер әллә әти әллә әни инде шуны сүктеләр инде анда киткәнне. Шундан соң инде мәктәптә укыганда да безнең кызларга 8 мартка бүләк әзерлисе килгән иде. Ничектер менә минем дустым классташым Рамил белән безнең өйгә кереп инде чиләкләр табып инде теге бочка тартмасын нәрсәсенә капкасын алып инде шуны швабрга тыгып инде име шул мондай не инде тарелка теге барабан тарелкасы инде шуннан соң пионер барабанын алып инде мәктәптән. Шундан соң минем инде нем аккордеон бар иде кичкенә генә, шуны имеш булай иттереп асып куяр, булай түгел, булай асып куеп, имеш теге ул теге электрический теге мондай клавишный инструментлар китеп бит ул вакытта ул не иде инде нәрсә модный иде инде. Шундан соң фестиваль шуны гына уйный белә идем инде. Һәм Рамилга кагырга өйрәтә идем инде. Ике таяклар табып инде кактыра идем инде шуңа.
шуны кагайдың. Ничектер менә булай да каксаңлар, булай да дип. Шуны без шайтырып кызларга күрсәттек. Шуңа ничек кенә булса да чирипшле булды инде ул. Шуннан соң инде безнең мәктәпкә мәрхүм Фәрит абый Бариев ул музыкант, баянда уйнаучы, безнең музыка укытучысы иде, музыка укытучысы. Ул менә безнең мәктәпкә менә шул уен кораллары алдырган иде. Гитаралар, электрогитаралар, барабанный установкалар менә шул алдырган иде. Анда инде өлкән класстагы малайлар шундый итеп әйбәт уйныйлар иде инде безнең электән менә шулай килгән инде ул менә нәрсә дип әйтим инде. Шулай традиция буенча килгән инде ул. Бик матур уйналарын күргәч, шуңа хыяллана идем, менә карый идем, менә ярата идем менә шул музыка инструментларында. Гитарада уйный белмәсәм дә, мин үземнең иптәшләрне уйнарга өйрәтә идем инде. Ничектер музыка буенча ничектер слухым булгач, нәрсәләр бу ике струнаны булай итеп куя идем дә, нәрсәләр подбирать итәргә маташа идем инде. И шуны өйрәтә идем инде. Иптәшләрем үзем дә белмәгән килеш. Шуннан соң инде ничектер мәктәбебезгә килде. Элекеге гитарист инде, элекеге викинг төркеменнән инде Айрат абый Усманов, ул музыка түгәрәге үткәрә башлады, гитарада өйрәтә башлады. Шуннан соң без килеп менә шул гитараларда уйныйдык инде. Мин менә шул үземнең иптәшләремне кемнәр күбрәк сабырҗат иткән Илшат, Марсель, Рамилләрне алып инде шайтырып әйдә шуларны өйрәттерә башладым инде. Үзем дә өйрәнәм инде. Җырлыйсы да килә бит инде гитарада бер заман җырлыйсы да килә. Барабанда уйнаучы юк. Шуңа күрә барабанга да утырырга туры килде. Үземә кагырга өйрәнергә туры килде. Илфат абый, менә әлеге талантларыгызны бүген дә сәхнәдә кулланасыздыр. Шулай бит? Сәхнәдә туры килгәләде. Илфат абый, менә бүлдерәм, безгә шалтырату бар дип әйтәләр. Тыңлап карыйк әле. Тыңлыйбыз сезне, исәнмесез? Мисез хәерле көннәр. Мин инде котлыйсым киләдер юбилей белән Илфат Камалиевны. Без аны бик яратып карыйбыз. Аңа исәнлек, саулык, озын гомер, иҗади уңышлар, тагын күп рольләрдә уйнарга язсын. Безне сөендереп торсын, безнең клиентларны. Бик зур рәхмәт. Тагын бер кат юбилей белән сезне, туган көнегез белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бит, тамашачылар да игътибарлы, рәхмәт шалтыратуыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Менә бала чагыгыз хакында берникадәр сөйләштек. Инде бүгенге көнебезгә әйләнеп кайттык. Тарих бик озын. Менә хәзерге вакытта татар театрларында бит инде яңача алымнар да кулланыла башлады. Ул әйтик инде пластика шуларның берсе. Менә мондый үзгәрешләрне ничегрәк кабул итәсез? Мин нәрсә дип әйтим соң инде. Мин бик әйбәт кабул итәм. Кайбер килешмәгән якларым да бар инде. Мин Казан театр училищесында укыганда да, Мәскәүдә укыганда да безгә укытучыларыбыз әйтә иде инде. Менә булай кашый торган әйберне менә булай нәрсәгә кашырга дип әйтә иде инде. Ярар, колакка җиттек, авызга җитәләме, ярар. Менә дитәр микән булай китереп, авызга җитте. Дальше барам икән, юк микән? Иши барам. Эшлик, әйбәт. Мәгънәсе нәрсә дә соң дип әйтеп китәләр инде шуннан соң. Сөйләшәләр үзләренчә. Инде араша общение китә инде шуннан соң аңламас. Яңадан килеп карыйлар спектакльне. Нишлисең инде? Нишлисең? Бер 10-15 ел элек мин телевидениедән бер артистның сөйләгәнен күргәнен, интервью биргәнен инде шуны тыңлаган идем. Ул нәрсә дип әйтә? Миңа тамашачы нәрсәгә кирәк миңа тамашачы? Мин үз ролемне яратам, үз образымны уйныйм, һәм мин анда йөзәм, мин менә шул пластик күренеш, менә шул спектакльләрне яратып уйныйм. Миңа халыкның мнениесен нәрсәгә кирәкме, карамасын. Мин үземне яратам, үз уйнарга яратам, миңа шул җиткән. Бу фикер белән мин килешмәдем. Инде тамашачы булмаса. Илфат абый, сезне бүлдерәм. Әйдәгез әле шушы урында сюжет карап үтик әле. Безнең хәбәрчебез Корея театрында кунакта булып кайтты. Сезнең хезмәттәшләрегез нәрсәләр сөйләгәннәр икән? Бергәләп тыңлыйк әле. Игътибар экранга.
Илфат Камалиевны күркәм бәйрәме белән котлап, сәхнәдәшләре дә изгетлекләрен, җылы сүзләрен белдерергә ашыкты. Без бергәләшеп, шушы яшьләр театрында әле мин үзем шәкерт идем, ул укып бетереп, Мәскәүләрдән кайткач, эшли башлаган театрда һәм без бергәләп эшлидек. Җиңел эшләргә аның белән. Ул нинди генә рольдә булмасын, нинди генә образда булмасын, аның белән бергә эшлибез һәм ул ярдәм итә. Партнерларга җиңел. Һәм инде төрле ситуациялар була. Ул ситуацияларда бер-береңә ярдәм итеп, менә шулай сәхнәдә бергә иҗат итәбез. Илфат әфәнде хакында аның яры, тормыш иптәшеннән дә күбрәк кем белер? Ул бик юморной кеше, бик тыныч кеше. Ул бөтен тормышта ул беләсезме инде кеше кызларга да, миңа да ул ни при чем шикелләйме, сиздермичә ярдәм итә торган кеше була бит. Менә ул шулай итеп эшләргә ярата. Бу әйберне ул эшләмәде. Ой, менә моны син эшләдең бит. Ул булмаса, ул эшне мин дә эшли алмыйм, кызлар да эшли алмый. Ул безнең менә шундый тыл. Илфат Камалиевның юбилейына багышлап, Кариев театры яңа әсәр әзерли. Ул мартта дөнья күрәчәк. Аның бер өлешен без дә күзәтә алдык. Илфат абый инде ул безнең дөресен генә әйткәндә әтиебез кебек. Ул бөек артист. Шәхсән минем өчен ул бик талантлы артист. Мин аны инде һәр вакытта үзенә дә әйтеп торам бу хакта. Ул мин аны Мироновлар белән хәтта чагыштырам. Ул виртуоз артист. Нинди генә рольгә тотынса да, ул аны үзенең темпераменты белән, бөтен уй кичерешләре белән әйбәт итеп, халыкның бөтен игътибарын тотып алырлык итеп уйнап чыга ала торган артист. Яма уривеньга күчәрмичә калды. Дурак түгелмәлләр сез. Дурак түгелмәлләр сез. Нинди генә рольләргә олансак та, нәрсә генә килеп чыкмаса да минем мәсәлән, ул инде ахырдан әйтә, "Ләйсән, менә булайрак эшләп кара." Гел үзенең киңәшен бирә һәм күзне ачып җибәрә. Менә рольгә дөрес иттереп юл күрсәтә белә ул. Яңа спектакль бик күңелле булырга ошап тора. Уңышлы булсын, тамашачыларның йөрәгендә үз урынын тапсын. Бөтен театр труппасы сезнең бәйрәмегезне көтә. Миңа калса, менә шушындый бердәм коллективта эшләү ул инде артист өчен үзе бер бәхеттер. Менә чөнки экраннар аша да аларның ярату хисләре сизелеп тора. Илфат абый, менә сюжетка кадәр без сезнең белән яңалыкка карашыгыз турында сөйләшә башлаган идек. Фикерегезне дәвам итәсезме? Нәрсә дип әйтәсем килә инде. Әлбәттә, шуны әйтәсем килә. Менә безнең театрыбызда да узак еллар менә пластик күренешле, эчтәлекле спектакльләр булды. Алар менә Саксык, алар Печән базары, Тискәрегә авызлык һәм башкалар. Менә алар Кыйса Юсуф спектакле, алар менә фестивальләр шундый зур бүләкләр алып кайттылар кайчандыр. Шулай бара инде, замана белән бара, замана үзгәрә, нишлисең, технологиялар үзгәрә. Шулар белән, нидергә туры килә инде, аларга якын аерга туры килә инде. Яшьләр аның белән кызыксына, молодцы, алар эшлиләр, алар тырышалар. Миңа менә шунысы ошады тагын. Безнең театрыбызда Элдар яшь режиссер Элдар Гатауллин бар. Ул менә яңа ел бәйрәмендә яңа ел спектакле куйды. Кыш бабай Кар кызы турында инде галәм кунаклары дип атала. Ул аны яңача куйды, ничектер матур иттереп. Менә анда форма һәм содержание менә туры килә иде, туры килә. Афакта талантлы яшьләребез бар димәк, шулай бит? Бар. Аллага шөкер. Менә бу нәкъ менә безнеңчә куелган дип әйтәм инде. Менә безнеңчә, без дә бит менә шул юнәлештә барабыз. Бардык бит инде. Менә нәкъ менә шул юнәлештә куй, обновление белән куйды инде. Молодец, бик матур форма. Менә ул пластиканы мин шул формага да тиңлим инде. Һәм ул матур гына нитеп переливается в
красивое содержание деп әйтәсем килә инде. Һәм и наоборот, менә шулай, алар менә взаимосвязаны дип әйтәсем килә инде. Ул нинди генә пластик спектакльләр куйсаң, нинди генә пластик иттерсәң дә, ул менә халыктан 100 адым менә өскә күтәрелергә кирәкми. Безгә педагоглар да шуны әйтә инде. Халыктан 1-2 адым күтәрелсәң, менә шу җитә, менә шулай барырга тиеш инде ул. 1-2 адым халык Чөнки аңларга тиеш, сразу аңлап китәргә тиеш. Менә синең эштәлегеңне, синең нигеңне инде. Менә бик матур спектакль куйды инде галәм кунаклар. Мин ул спектакльне менә репертуарга да куар. Әйдәгез, яңа спектакль хакында да сөйләшеп үтик, чөнки инде безнең тапшыруыбыз тәмамланырга 2 минут калып бара. Белүемчә, менә әлеге спектакль нәкъ менә сезнең өчен махсус языла. Шулай бит? Ни турында булачак? Бер-ике сүз белән әйтеп бетсәгез? Ни турында булачак дип мин булай эштәлеген бөтенләй әйтәсем килеп китте. Сердә саклансын. Шулай да гаилә мәхәббәте турында инде. Гаилә бердәмлеге турында, гаилә турында. Менә исеменә килгәндә җырлап яшик дип атала. Җырлар булачакмы соң? Ансын әйтәсезме? Менә шул инде исеме җишүнә туры килергә тиеш. Алла белсә, минем уйный торган героем да инде шул музыкаль белемле кеше була инде. Һәм да инде моның инде авторы Рамис Латипов, бик үзенчәлекле автор инде, фәлсәфи автор. Ул аның икенче эше дип тә әйтәсем килә инде бик. Нәрсә дип әйтәм килә. Аның инде исеме дә башкачарак иде инде. Шулай дип тә әйтеп карадык. Шуннан соң режиссер үзе әйтте, әйдә җырлап яшибез дип. Аңа шулай ошады. Ул шулай күрә менә. Мине менә бу спектакльдә җырлап яшибез кебек иттереп күргәч инде. Шулай исеме шулай калды инде. Татар халкының да күңеленә әлеге спектакль хуш килер дигән өметтә калабыз. Безнең инде әйткәнемчә тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Илфат абый, бәйрәмегез матур үтсен, спектакль уңышлы булсын һәм иҗатыгыз гөрләп барсын дигән теләктә сезнең белән сау булашабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, Гөлүсә. Бик зур рәхмәт. Һәм тамашачыларны чакырып калабыз, шулай бит? Амин, шулай чакырып калабыз. Килегез 8 мартта була. Сау булашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.